зур дөньяга чыгар өчен яшьләрне дә әзерлибез, үзебез дә әзерләнәбез. Студентларыбызга менә бу татар теле әдәбият белән янаша параллель рәвештә чит телләр ирәтү ул зур дөньяга чыгуның инде бер күренеше. Чөнки бүгенге көндә чит тел белмичә зур дөньяга бигрәк инглиз теле белмичә яисә мәсәлән Төрки дөньяга чыгар өчен төрк теле мөмкин түгел. Бу бер. Икенчедән без төрле-төрле фәнни конференцияларда катнашабыз. Ул Европа илләрендә, Урта Орттааззи республикаларында түкиияді һәр дайым бізні ұқшыларыбыз фәнни конференцияларда болалар лекциялар уқылар менә бүгінгікінддә дә бізнің профессорыбыз қаатып юоссупович Миниголов, қазақстанда Астана әхәріндә Гумилев исемендәгі миллили университетні т төррколог факультетында лекциялар уқырға шақырылды кана дауамында ол андағы студентларға төррккологии болынша лекциялар уқын. Шулай қ біз Бүгүн күндә бик актуаль булган Скопус базасына кирген журналларда үзе безнең мәкаләләребезне бастырабыз. Башта бездә уйланып калган идек, татар теле тематикасы Скопус журналлары өчен кызык булырмы дип. Әмма ләкин, э, без әйтәбез бит инде бик популяр цитирование дип әйтәбез, шушы журналдагы мәкаләләргә сылтама ясау. Шуннан карасак, шактый кызык сыналар икән. Сылтамаларда күп, мәкаләләрдә күп чыга. Әле менә бу елдагына безнең 70-дан артык мәкалә, татар тематикасына караган мәкалә, төрле телескопы журналларында басылып чыкты. Татар теле әдәбияты, сәнгате проблемаларын көтәргән мәкаләләр, алар инде индексация үттеләр, шулай ук куанычлы факт. Һәм бу мәкаләләрне татарлар гына окымый. Бу инглиз телендә басылган мәкалә булыр, моны бүтән дөнья оқи, моны төрки дөнья оқи. Төрки республикалар, Төркиядәге галимнәр танышалар. Шулай ук татар белән кызыксынган Европа галимнәре, Америка галимнәре кызыксын, танышалар. Чөнки татар белән дөнья кызыксына. Бу фактәле мәкаләләрдән дә күрене, безнең конференцияләрдән да күрене, һәм бик күп кешеләр мөрәҗәгать итәләр, татар теле өйрәнү буенча мөрәҗәгать итәләр безгә. Ғүмман татар теленә, әдәбиятенә қараған фәнни мәсьәләләр белән мөрәҗәгать итәләр. Мәгълүм булганча, бүгенге көндә бит 13-нче елдан башлап, безнең президентыбыз Ирстәм Нургалиевич Миниханов җитәкчелигендә әдәбият дигән аның кайгыртуында онлайн ана теле мәктәбе, онлайн мәктәп bu mektep bizden институтта, anın ofisi Tatar tili bu inşaat bulgan ofisi de beytemiz. Çünkü biz her gün sayın kişi bilen, mektepte okuşular bilen online dersler ütkereviz, turdan turu dərslər. Хәм бу мәктәптә 10 мең укучы шөгыльләнә онлайн, алар арасында 400 гә якын ярак шитилләрдән. Ярак шитилләрдән дигән кешеләр арасында татарлар гына түгел, алар арасында төрле-төрле милләт кешеләре бар. Хәтта ки менә шушы онлайн мәктәптә татар теле иренеп, татарлар белән кызыксынып, Францида яшәүче безнең укучыбыз Казанга экскурсиягә килеп Казан белән танышып китте. Ул менә татар теле аркылы Татарстанны, татарларны яратып, менә шундый экскурсия ойыштырды өзе ишен. Хәм бұ мәктепті шығырләнген башқа үлкәләрден болған кешеләр қозанға келген де, біздің институтқа келіп, бұ мәктепнің офисын тауып, андағы ұқтушыға бәт танышырға тілейлер, бек қызықлы үшірашулар бола. Мене бұ да біздің дүнияға шығуы бізіні көрсеті. Дағын бек қызықлы бір проекті бар, ұл да татарны, татар тілен дүнияға таныту, күрсәті білә шығылләне. Мәглум, булғанша, тілі-тілі ілләрнін, үзләрнін тілләрін, мәдәниятләрін тарата тарған институтлары бар. Мәсәлән, бик танылған, неміз тілін ирата тарған институт ул Гөтті университет, институты. Дөняга танылған конфуци институты, ул Кытай тілін ирата. Түрік тілін ирата тарған Юнус әмре институты, Испан тілін ирата тарған сервантыс институты Минә шул институтлар үрнәгендә без 14нче йылдан Каюм Насыри институты төзедек. Бу институтның төп максаты дуньяга таралган татарларга, татар теле белән кызыксынучыларга татар теле өйрәтү, татар мәдәниятен таныштыру, һәм шитил язылдарда рус телендә өйрәтү белән шөгыльләнә бу институт. Бүгенге көндә институтның инде 7нче үзәге ачылырга тора. Беренче үзәк безнең Мәскәүдә ачылды. Ул 11.86 номерлы татар этнокомпания мәктәбе эмас, ның 2нче үзәк Кисеге без ашылды мене алдай тибеткен Гумилев исимендеги Милли Университетта Астана шахеринде Казахстанда, Казахстанын башкаласында. Шуннан сын узеклэрэ Санкт-Петербургда, Екатеринбургда, Бишкекта ашылды. Хазыр Уфада хэм Азербайджанда Бакуда ашылашак. Мене бы ел без элеги узекне ашу бойынша бүгін мене сынгы моментлары, сынгы инде имзалары койыла бізнен келешулерге элеги узеклэр ишли башлайышак. Хэм эйткенимша бу узеклэр шушы т Қартылин, татар телен, татар мәдәниятен таныту, популярлаштыру теләгән кешеләргә татарларға гына түгел, кем тели шуларга бушлай татар теле укыту белән шөгыльләнәләр. Бу проект Татарстан президентының менә шушы телләрне саклау программасы кысаларында, димәк бу проектны Татарстан Республикасы финанслый. Быел жиде була менә жиденчесен ашабыз. 20-нче елга кадәр программа буенча үзәкләр ашу, аннан инде программа дәвам итәр дип үмитләнәбез. Бәлки инде төбәкләр үзләре ниндидер ярдәм күрсәтеп ашарлар монда үзәкләрне безнең белән берлектә. Чөнки мәсәлән, Америкадан кызыксыну бар, әлеге үзәк белән Австралиядан кызыксыну бар. Кайшан каюмна сөрәнсе бездә ашыла дип, алар безгә мөрәҗәгать итәләр. Шундый ярак-ярак төбәкләрдә татарлар, татарлар үзләренең үзләре һәм үзләренең балалары дән киләчәген кайгыртып туган телне кайгыртып әлеге үзәкләрнең ул илләрдә дә булуын биктирилер. иттерләр. Демек, ана теле онлайн мәктәбе ул үзе English First э-э нидә утыра, платформасында утыра. Айткән мишә, республика президенты бу идеенә әйтте. Э менә шушы мәктәпнең контентын, демек, эшлекләген, bütün нәрсәне безнең институт укытучылары эшләдләр. Э демек, анда дәресләр бириле, онлайн дәресләр Һәр кеше үзенең дәрәҗәсенә үз дәрәҗәсен билгелеп әлеге мәктәпкә кире, укый. Аның 4 этабы бар. Мәктәпнең анда төрле-төрле видеофильмнар бу мәктәптә тәкъдим ителә, уку, язу, тыңлау, мәктәпнең эш тәлиге Европада белгеле булган тел ирәнү системасына кырылган. Шуңасы һәр дәрәҗәнең сертификатын алалар. Беренче дәрәҗәне үткәш, беренче дәрәҗә сертификаты, мәктәптә 9 дәрәҗә. 9 дәрәҗә ул Европа стандартлары буенча B2 дәрәҗәсенә туры килә. Ә бә B2 инде ул аралаша ала дигән сүз. Һәм шушы дәрәҗәләрне үтә битергәндән соң бу димәк онлайн Насы инде алар үз дәрәҗәләре буенча мәктәптә әйткәнемчә онлайн укытучы белән турдан тур дәрәсгә язу алалар. Дәрәсгә параллель 4 укытучыга, 4 укытучыга параллель 6 кеше тере ала. Демак 2 сагать, 3 сагать devamında кеш белән һәр көнне, шәмбе якшәмбедән кала безнең укытучылар дөньяның төрле төбәгендә сибелгән татар теле иранлыга теллегән кешеләргә татар теле өйәтәләр ул мен кеше бүгенге көндә яртыылга бер мөртәбе алар ал машиналар ул кешеләр кемдер дәвам итә, кемдер яңа кешеләр керә, һәм бик кызыксынып ирәнәләр бик мотор аларның фикерләре бу мәктәп турында. Без кафе булып форыш институтта бу курсларны игълан итеп 11нче ел уйлаган идек, Казаннан бер 10 кеше келсе, біз рәхәтләнеп укытыр идек дип. Һәм күз алдыгызга китересез 1200 кеше язылды. 1200 кеше, kışı, Қазан кешесе кешке курсларға татартылы ерендерге. Олар орасында түрлі профессия кешеләре түрлі ештегі кешелер, түрлі милет кешелері. Біз 52 түркім ұйыштырып кешелерін институтта татартылы курсларын башлап жібердік. һәм шушы вақыттан башлап, һәр елны, күскінні біз бұ курсларын ұйыштырабыз. Бұ елда, 16-шы елда курслар иғлан үтілгеш, 800 ләп кеше яз курсларын декабрь сентябрь ахырында башладык. 19 декабрдагы курс тамамланды, Курсларда оқушыларга сертификатланы тапшырдык. Демек башлап иранәүчеләр дәвам итүчеләргә бүлеп илә 20 төркем тупланган иде. 20 төркемдә, э, Казан халкы, татар теле иранды. Шулай ук, э, милләтне ягыndan да, яшә ягыndan да, да бик төрле иде. Би, бик кызыклы шәхесләр бар иде. Мәсәлән, мин ул курсларда оқыттым. Миннең тиркемдә 20 укучы, 20 укучы арасында берсе Кытайдан, Памчаң, ул 1 елга руст теле ирәндәгә килгән. Монда килгәч татар теле барлыгын ишеткән һәм кызыксынып бу курска килде. Икенчیسی шулай Альфреда деген егет. Ул Мадагаскардан, Кайда оқы Улдай тә мин дуньяда татар теле дигән тел барлыгын белми идем. Бунда килгәч ишеттем. Һәм тел сүзләр ирене башладым ди. Һәм дусларым әйттләр, университетта курслар бар, барып карар ди. Рәхатланып йөрде ул яigit, һәм шакты әйбәт силәшә Бик шатланып сертификат алып, хазыр инде татарча мин яхшы беләм дип кайтып китте. Шулай ук курсларда йөргән курсистлар арасында Әзербайҗаннар милләтләре ягыннан, якутлар, яһудлар, руслар бик күп иде. Әлбәттә татарлар бар иде. Татар телен унуткан, яисә мәсәлән, Үзбәкстанда, Казакъстанда туып үсеп, монда яшәргә кайткан татарлар телдән бер миллиар беләсезләр килә, алар да үзләренә туган телләрен өйрәнүне максат итеп куйганнар. Ә кемгәдер эш буенча керә, мәсәлән, минем группада бер ханым ул сугыш инвалидлары госпиталында эшли. Лы инвалидлар белән мин таташа сөйләшсәм аларның авырулары биткән кебек була Алар башка төрле минем белән аралаша башладылар Шуңа күрә татар тиле кирәк миңә дип курсларда Һәм башка төркемнәрдә дә, шул калган 20 төркемдә дә бик төрле төрле кешеләр, чит ил республикабыз кешеләре дә, республикага читтән килеп урнашкан кешеләр дә бар иде. Аларның укытучылар, галимнәр, табиплар, Һәм башка профессия кызлары бик көбеде. Мектеп балаларымыза 3-4 класта оқытырган балалар белән берлектә 70-75 яштагы апалар, пенсия яшындагы ханымнар, кишләрнең килеп тата шөйрәндләр. Данышунсы кызыклы беләсезме? 11-нче елдан бире бу курсларга илүшчеләр бар. Алар инде тилне дә беләләр. Алар менә шушы курсаны китеп алалар үзләренә аралашуыч. Хәтта бик яхшы белгән кешеләр бар. Алар айрым төркем булып тупланып, татар әдәбиятының матур үрнәкләре белән танышалар, яңа әдәбият белән танышалар, телдәге закончалыклар турында галимнәрдән иштәсләре килә, төрле-төрле телдә сүзләрнең килеп чыгышлары хакында беләсләре килә. Менә шулай итеп курсларга алар хәтта үзләренең тәкъдимнәрен мәсәлән 2 тапкыр бер төркемдә дәрес үткәрелә кичке якта 6-дан 8-гә хәтле курслар. тагын да койбер шун курсларга ирешүчеләрнең койберләре ана телендә онлайн үзләре турдан тура шөгыльләнәләр, бу курсларда окуйлар. Әле безнең менә шушы халыкка, әйтербез инде шәһәр халкына яштырылган курслар белән параллель рәвештә дәүләт структурасында эшләүчеләр исеңдә курсларыбыз булды. Ул эшлекле татар тел дәресләре дип атала. Ул рус теле дәресләре белән параллель алып барылды. Мәсәлән, эшлекле рус теле, эшлекле татар теле. Ә бу курсларга инде дәүләт структурасында эшләгән кешеләр ярдәдә 75 кеше шулай үш ай дәвамында үзләренең квалификацияларын күтәрделәр тел буенча. Ике дөньяда әлбәттә дәүләтчелеге булып, үрнәк алырлык республикалар күп. Мәсәлән, Төркия айрым бер ил, Әзербайҗан шулай кешеле дәүләт, Қазақстан, Өзбекстан. Безнең нык илмтәләребез, Төркия галимнәре белән дә илмтәләребез зур. Шлебес Қазақстан белән әйткәнемчә, безнең илмтәләребез бик кечле. Бигрәк тә Гумилев исемендәге милли университет белән безнең илмтәләребез бар. Беренчедән безнең Каюм Насыри үзәге бу университетка урнашкан. Ул инде Казан университеті белән Гумилев университетыдан бәйләп тора торган бер күпер э біз без конференциялар конференцияләр үткәрәбез. Мәсәлән, бер ел элек без Каюмны Сөрихәм Абай дигән уртак конференция үткәрдик Казакстанга барып, галимнәр арасында зур кызыксыну уятты бу конференция. Шулай ук конференцияләргә Казакстандан да галимнәр килә, күптән түгел ноябрь аенда булып үткән безнең халыкара форумга Казакстандан Гомелев университетыndan галимнәр катнашты, үзләренең докладлары белән чыгыш Кәнемчәбезнең университет профессоры бүгенге көндә анда лекция оқи һәм тагын шундый бик кызыклы бер тәкъдим килде. Без бу тәкъдимне хәзер ирәнебез. Казахстанның Гумилев исемендәге университетның туркология факультеты безнең югары мәктәп белән бирлектә 2 диплом программасы эшләргә ойлай. Туркология магистратура буенча 2 диплом, двойной диплом. Менә без хәзер уку планнары, предметлар буенча сөйләшүләр алып барабыз. Әгәр дә бу программада гамәлгә ашса, димәк безнең әгәр әле бу программада укучы студентларыбыз 2 дипломлы булачаклар һәм Казан университеты дипломлы һәм Гумилев исемендәге Милли университет дипломына ия булачаклар киләчәктә. Алла бирсә, без э ойлаймын. Әлбәттә біз без үрнәк ала торган, безгә үрнәк була торган яклары бар. Бүгенге көндә аларда балашак-булашак программасы бик кишле эшләй. Һәм шушы программа нигезендә безгә қазақ филологиясе факультетларында оқучы студентлар, магистрантлар стажировкага киләләр. Э менә бу мобиллик буенча, студент алмашу буенча программаларны бізге де активлаштырырга кирәк дип уйлыйм э без дә аларға җибәреп кайтарсак әйбәт булыр дигән тиләге біз бар. Бізді дә бит студентларның мобиллеге программасы әйбәт эшләй. Э шулай ук Казакстанның Казакстанда Түрк Академия урнашкан. Түрк академиясе бөтен дөньядагы Түрк галимнә, Түркнология өлкәсендә эшли бастырып чыгара. Анда, мәселен, татар ғалимлерің дә қызметлері басылғаны бар, бізнің университеттағың ғалимлерің дә басылды. Жылай оқы, мәселен, Мәскәу ғалимлерінің түрк олықларының дә қызметлері басыла, қазақ ғалимлерінің, башка ғалимлерінің, мүне бұл яқтан алар шақты алға китеп баралар. Біздің дә Фәннер Академиясы бар, бізді дә басыла, ләкін бізді Татарстан ғалимлерінің кезіне, Қазақстанда бүтін Түркейдің ғалимлерінің Әлбәттә шул ук вакытта Казакстан галимнәренең, Казакстан фузларының да бездән ала торган бездәге үрнәкләрне алар да ала алырлар дип уйлыйм. Чөнки бездә дә һәм туркология өлкәсендә, һәм татар теле әдәбияты өлкәсендә зур эшләр башкарыла. Мәсәлән, шул ук ана мәктәбе Казакларда әлегә андый мәктәп юк. Алар бик ашасылары киләлеге мәктәпне 2-3 безгә килеп, инде тәҗрибә уртаклашып киттләр. Әлеге мәсәлән дөньяга қазақ теле буенча онлайн мәктәп безнеке кебек, безнеке дәрәҗәсенә чыкканы юк. Шуңа күрә бер-беребездән үрнәк алып, бер-беребезгә ярдәм итеп яшәү мөмкинлеге бар. Иә. Икенче тагын бик кызыклы проект, ул минемчә журналистлар ишендә, мәктәп укучылары ишендә кызыклы дип уйлыйм. Ул ашыгыш лингвистик ярдәм дип атала ул веб-сайт рәвешендә эшли. Димәк, веб-сайт лингвистик ярдәм сайтын тауып, анда ике төрле сорау бирергә мөмкин. Берсе хат рәвешендә, берсе чат, форум рәвешендә. Монда димәк кеше үзенә кирәкле материалны бик тиз генә җавап ала ала. Мәсәлән, нидер сүзнең татарчасын белмә белмәгән ишракта, әгәр дә шул сүзнең татарчасы ничек була дип сорау язса, аңа 1 минут эчендә җавап бирәләр әлеге сүзнең татарчасын әйтеп. Нидер кыска җөмләләр, Әлбәттә bu бушлай эшләнә торган эшләр. Әзурак эшләнә торган эшләр, ансы инде түләүле, алсының тиге билгеле бер куелган бәяләре бар. Инде зур текстларны редакцияларга керәк булса, тәрҗемә итәргә кирәк булса, алсы түләүле эшләне Э, нишәдер анда күләме күрсәтелгән, мәсәлән, текст 500 билгедән артмаса, ул чиракта бу сайт әлеге сораучыга текстны бушлай тәрҗемә итеп бирә. Татарша, русча, русча, татарша тип э, бу ашыгыш лингвистик ярдам деп атала. Шу бу нидән Яндыкъстан ягына скорая лингвистические помощь тибесегез, иң беренче аның нинең сайтның өзе тел матчыру. Бик кызыклы проект. Шу монда кала тагын безнең без сыңгы елларда булдыр бу ел интенсив рәвештә эшлебез татар теленнән халыга сертификация. Шулай ук глобаль айбер. Демәк бу сертификация үзәге эшләп килә һәм бу үзәкнең тип ише. Димәк, бу үзәккә килеп кеше үзеннең татар теле дилеп биләү дәрәҗәсе турында сертификация ала ала. Сертификация алу өчен нинди дәрәҗәгә дарга кыла, шул дәрәҗәдән тесттүтәргә Тест Тесттә анда бар, тыңлап аңлау, уку, язу һәм сөйләү. Бу ел безнең менә бу курсларда окыган курсистлар дип әйтәм курсын тәмамлаганда шушы сертификация тестларын үтүп чыкдылар. Шулай ук кызыклы. Һәм бу сертификация үзәге Европадагы 6 дигән оешма белән эшли. Безнең ул оешма белән килешүебез бар. Шушы оешма юнәлешендә алып барыла диге. Үзе безнең оябызда гына бикләнеп ятмыйбыз. Европадагы оешмалар белән сөйләшеп, киңәшеп, алардан үрнәк алып эшлибез. Чөнки халыкара сертификацияләү булгач, без аны халыкара принципларга таянырга тиешбез. Шулай ук бездә бик кызыклы тагын бер чара үтте бу ел. Ул Татарстан мәктәпләрендә укытучыларның белемен күтәрү. Ул февраль аенда ачылган иде курсы повышения квалификации учителей татарского языка. Әлбәттә, инглиз теленнән, рус теленнән дә курслар үткәрелде, ләкин төп безнең институт татар теле укытучылары өчен база итеп сайланды. Һәм февраль айыndan башлап республикабызның 8 ди укытучысы бездә үзләренең билимнәрен күтәрделәр. Һәм билимне күтәрү курслары иң яңа методикага нигезләнеп оештырылган иде. Курслар турында бик җылы сүзләр әйттләр, һәм бу курсларның иң яңа оча булу турында сызыкланды. Һәм соңгы вакытта Безнең институт бигрәк тә югары мәктәп, татаристика-төркәлү югары мәктәбе укытучылары татар теле һәм әдәбиятен укытуның яңа концепциясын яздык. Яңа концепция бүгенге ул халык тикшерүендә дип әйтәбез инде. Безнең мәгарифне үстерү институты сайтына куйылган. Һәр кişi теләгән кişi концепцияны кириб укыя ала, таныша ала, үзенә фикрен калдыра ала. Концепциянең төп үзеге киләчәктә, мәсәлән, татар татар әдәбиятен туган тел һәм дәүләт теле итеп укыту. Соңгы вакытларда бик күп фикерләр бар. Ул фикерләр 90-нчы еллардан ук башлап дәвам итә. Урыслар өчен һәм хәтта ки татарлар өчен татар тел дәресләре бик авыр диләр. Ул чыннан да шулай. Татар тел дәресләре безнең мәктәп дәресләре бик фәнни язылган. Унда татар теленең барлык теоретик материалы кирип беткән. Шуңа күрә дә бәлки без башка милләт вәкилләрен, хәтта үзебезнең балаларны да татарчага сөйләшергә иретеп Ул җиңел булырга тиеш. Һәм ул коммуникатив методка қырлырға тиеш. Һәм біз бүгенге көндә менә шуны чагылдырып концепция яздык. Концепция қабул ителсә, мәктәп дәресләренең яңа буынны барлыка килә. Яңа буынны, димәк, туган тел һәм дәүләт теле һәм бу туган тел һәм дәүләт тилендә дә башлап өйрәнүчеләр өчен һәм дәвам итеп өйрәнүчеләр өчен яңа дәресләтәселек. Бу шулай ук бик кызыклы һәм бик кирәкле концепция дип уйлыйбыз Шулай дәүләт программасы нигезендә тагын бик күп проектлар бар, фәнни проектлар, китаплар чыгару проектлары бар, экспедиция проекты бар. Барсы да безнең институт укытучылары тарафыннан эшләнә. Һәм институт укытучылары укыту белән бергә, фән эшләү белән бергә мәктәпләрне татар теле дәресләре белән тәэмин итәләр. Мәктәпләрдәге татар теле әдәбияты дәресләренең авторлары 90% безнең институтта эшләй һәм без тагын бер проектны алға бу ел үзебезгә максат итеп куябыз. Ул татар теле һәм әдәбиятыndan вуз вуздарслыклар язу. Безнең дәресләр искерде. біз оқытатлган дәресләр инде кой берсе фәнни монография итеп язылган дәреслек структурасында түгел. Әмма бүгенге яңа концепциядан чыгып, яңа дәресләр язу ул безнең тип максатыбыз бүгенкидә. Милләтара багланышларда төрки телләр дигән программасында Япониядан килеп Юта Хисиямы деген егет оқыды. Ютының татар тіліне, татар тілін үйрену һәм гомумән Татарстанга килүенең сәбәпләре ул беренчедән аны сөйләү буенча интернеттан татарча җыр ишетә. Һәм шушы җыр нәтиҗәсендә шул җырны тыңлагач татар тиленә гашык була һәм интернеттан үзе материал эзли башлый татар теле өйрәнүгә. Үзлегеннән татар теле өйрәнә, онлайн мәктәптә укый ана теле мәктәбендә. Һәм мәгълүм булганча безнең республика инде бу ел менә 5нче тапкыр булачак 17-нче елда халык ара татар теле олимпиадасы үткәрә. Бу олимпиадада мәктәп окучылары, студентлар катнаша, 25 яшькә кадәр дөньяның телесе кайсы яшымагында яшәгән кеше әлеге олимпиадада катнаша ала. Һәм ютыда шушы олимпиадага килде. Япониядан олимпиадага катнашуга килде. Һәм аның бәхетте юты олимпиада грандпри өттү. А гран-при ул Казанда уку мүмкинлеген бире. Ике гран-при биреле, бірсі Татарстандағы, Татарстан кішісіне деп айтегенде, Татарстан мәктеп укушысына, а бірсі шит илден, шит төбәктен. Не шоши елны, 2 гран-при болды, бірсін юта алды, хам ул шушы гран-приға бізде магистратурда укыды. Юта русша білмей, лекін таташасы бик әйбәт. бик хатасыз, грамотылы яза, Әм татар теле билим өлкәсендә шактый авыр булган темага диссертация язды ул келешләр системасы буенча. Диссертациясын уңышлы яклада кызыл диплом алды магистратурадан. Һәм бүгенге көндә ул Япониядә университетта түрикт теле һәм татар теле оқыта операторда оқи. Без инде анадан сорый дип, "Бүта син кем булырга телисең?" дип. Улай тәいだ, "Мин Японияда бердәм бер татар теле профессоры булырга телим" деп. Алла бир саул булыр дип өметләнәбез һәм Японияда татар телен оқыта торган профессор булачак. Чөнки безнең инде үзе безнең бар, башқа башка илләрдә дә чит илләрдә дә татар телен оқыта торган коллегаларыбыз бар, башка милләтләрдә, мәсәлән, Төркиядә безнең якын коллегабыз бар Мустафа Өнәр. Ул үзе Ләкин татар теле мәктәбен булдырган кеше Игей университетында аның шәкертләре Төркиянең төрле вузларында хәзер татар теле укыталар. Мәсәлән, Иржан Алкая ул шулай ук Илазихта Фрат университетында татар теле укыта. Һәм бу бу галимнәр татар теле укытып гына калмыйлар, алар татар теленең төрле проблемаларына багышланган фәнни хезмәтләр язалар. Шунсы да шартландыра. Әгәр дә татар теле белән шит ил галимнәре дә кызыксына икән, димәк, татар киләчәге бар. Без диаспоралар белән дә бәйләнештә торырга тырышабыз. диаспорларны барлыйбыз. Диаспораларны өйрәнәбез. Менә мин алда әйтеп үттем, Кытайда Кытайдагы татар диаспорасы турында. Инде хәзер 6нчы төркем Кытайдан килеп, Кытайдагы татарларның балалары 6нчы төркем бу әзерлек курсларын бетерә. Әзерлек факультетын тәмамлый. Беренче чыгарылыш 3 4 ел алда булып, Хәзер инде ул студентлар дип әйтгәндә, ул беренче чыгарылыштан соң магистратура тәмамладылар аларның күбесе. Э, Кытайда төрле оешмаларда эшлиләр, Татарстанда калучылары бар. Һәм Татарстан бүтән дөнья татар конгрессе э безне университеттан әлеге студентларны сайлап алырга җибәрде берничә тапкыр. Шунда барып ири башлагач, мин студентлар сайлавына түгел, андагы татарларның теле белән дә кызыксына Һәм без үзебезнең, мин үзебезнең коллегалар белән бергәләп без Кытайда яшәүче татарлар дигән китап язып бастырдык. Анда аларның мондан китү тарихы, телләре туп дәрәҗәдә сакланган, аларның исех сакланган ничек яшиләр, шул хакта бик кызыклы китап килеп чыкты. Шул ук төркидә татарларның диаспорысын без беләбез, һәм Европа илләрендә. Европа илләрендә, Төркиядә хәзер инде яңа татар диаспорлары барлыкка килде. Алар сыңгы елларда киткән татар яшьләре китеп үзләренең ышымларын барлыкка китерәләр. Ул ышымларда үзеннән балаларына Һәм шушы җирлекте яшәүче татар тел белән кызыксынучыларга татар культурасын таныталар, татар тилен йөрәтәләр. э бездән методик ярдәм сөриләр, көбесе безнең бер илимдә дә тора, китаплар белән ярдәм итүне сөриләр, һәм гыман методик кеңешләр сөриләр. Ә менә Кытай диаспорысына килгәндә, анда диаспоры улы бун дилекки диаспоры. Анда яңа буын диаспорысы юк. Алар кайчандыр 19-нчы гасырның 30-нчы елларында киткән булганнар Татарстаннан, күбрәк Казан артыннан һәм шунда төпләнеп калып, менә инде хәзер бүген 4-нчы, 5-нчы буын киресенчә Татарстанга кайта. Укырга кайта, кайбырлары монда төпләнеп кала, гаилә кыра, Кири процесс бұдан уқып қайтып кеткендер бар мәсәлән Төркиәгә Европаға киткән кебі қазанда йәшәүше қазан вузларын бөтерген татарлар әлге қытайға китәләр ала ләкин бу бізнең татарлар йәшәгән қытайға түгел ул пекин шанхай кебек шәһәрләргә китәләр әдиәт бер барлыкка китерә торган итеп түгел шуңа күрә менә бу яшьләрне акыллы яшьләрнең европага чыгып анда танылган компанияларда эшләүләре Ул бар бер татарны дөньяга яшәү, татарның дөньяга яшәү дигән сүз. Чөнки алар үзләренең милләтләре, үзләренең телләре, мәдәниятләре хакында бар бер ниндидер бер мәгълүмат чыганагы булып торалар. Милләтнең татар дигәч шу аның теле турында сөйлиләр, мәдәнияте, музыкасы, сәнгате турында алар информация бирә һәм җирли халык информация ала ул халык ул кешеләрдән. Ул да татарны таныта. Әмәлекин безнең төп максатыбыз Телебизне саклау, телебизне үстерү, телебизне саклау. Дилсез милләт, милләт булмый инде.